19 июля в Москве состоялась торжественная церемония открытия Олимпиады 80. На центральном стадионе Лужника собралось свыше 100 тысяч зрителей. Олимпийский огонь золотой. Будет земля счастливой и молодой. Нужно сделать все, чтобы век олимпийский огонь не погас. Солнце стартует в небе, как первый раз. Нужно сделать все, чтобы век олимпийский огонь не погас. Солнце стартует в небе, как первый раз. Этот яркий день мы надолго запомним с тобой. Будет земля счастливой и молодой. Лекеге вакытта өткәрелгән Олимпия уеннарының ниндидер бер аерым атмосферасы бар шикелле тоела миңа. Сиңа ничегрәк? Килешәм синең белән, һәм миңа калса Олимпия уеннары быел Россиядә уздырылса, форумның мәйданчыгы менә дигән урын, чөнки монда бар мөмкинлекләр дә бар. Һәм әле тагын шусында искәртеп үтәргә кирәк, бу урынның ниндидер бер аерым атмосферасы һәм җаны бар дип әйтергә мөмкин. Беләсеңме ни өчен җаны бар? Ни өчен җаны бар? Чөнки җанлы сәләт бар. Әйе, һәм без башлыйбыз. Ваня абыйсы, син сәләткә ничегрәк килеп эләктең? Берничә ел элек бирегә форум турында Яңа Гасыр каналы белән сюжет төшерергә килдек. Һәм менә инде икенче ел рәттән алдынгылар биләр форум кысаларында бик матур көн уздырабыз. Ә синең монда килеп эләккәч, нәрсә бу шундый, нәрсә кычкыралар алар дигән хисләр уянмадымы? Уянды әлбәттә, кая баралар? Ни эшлиләр булар? Кемнәр булар? Ни өчен сәлкешләр? Ни өчен әйдаманнар? Ни өчен баш җитәк бар? Менә бик күп сораулар иде, хәзер инде ияләштем. Һәм инде монда өйгә кайткан шикелле кайтасыңмы? Һәм тагын бер кеше дә шулай безгә бүген үзенең сәләткә ничек килеп эләгү турында сөйләячәк. Сиңа кызыкмы? Миңа бик кызык иде, карыйбыз. Карыйбыз. Мин сәләткә беренче тапкыр 1994 елда өлкән остаз буларак килеп эләктем. Димәк, сәләтнең иң башында ук торган кешеләрнең берсе. Без берничә укытучы университеттан Арча районына 67 баланы алып киттек. Менә шуннан башланды ул тарихы сәләтнең. Һәм инде аннары дәвам итте. Мин ел сайын 94 елдан алып 2002 елга чаклы сәләткә бардым. Башта өлкән укытучы буларак, аннары баш җитәк булып Сәләт Раушанда эшләдем. Сәләт Раушанның иң беренче баш җитәге мин идем. Аннары 2002 еллардан мин Сәләттәнең төрле проектларында катнаштым һәм минем тормышым 30 ел дәвамында Сәләттән аерылгысыз. Хәзер менә 2 ел рәттән Сәләт Алмаз бизнес аланының координаторы булып торам. Һәм мин моның белән бик горурланам. Без киләчәктә безнең дәүләтебез өчен эшмәкәрләр һәм идарә итүчеләр әзерлибез. Мин Сәләткә бик рәхмәтлемен. Минем балаларым да Сәләткә йөрде. Сәләткә теләкләрем иң изге, үссен, киңәйсен, үзенең чараларын үстерсен, күбрәк балалар Сәләт аркылы үссен. Мин Сәләтнең озын гомерле булуына бик ышанам. Ничегрәк сиңа ошадымы?
бик ошады. Гомумән сәләтнең бик зур бер тарих бар. Алдыңгылар хәрәкәтенең әле андый зур тарихы юк. Әмма беләсеңме нинди сорау килә башыма? Менә алдыңгылар хәрәкәте турында беренче тапкыр ишеткән бала нәрсәләр уйлый икән? Нинди хисләр кичерә? Миңа калса шул вакытта ук аңлагандыр шундый зур хәрәкәтнең бер өлеше булын. Ләкин бу сорауга җавапны миннән әйбәтрәк белә торган бер кеше бар дип уйлыйм. Син аңлап бетермисең? Юк. Хәзер үзегез аңларсыз, мин аның белән очрашуга барам. Сүз сиңа? Әйе, син Гөлназ бар сөйләш. Хәзер инде миңа калса хәрәкәтнең барлык серләре ачылачак. Безнең кунагыбыз биредә, ул да булса Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, алдыңгылар хәрәкәтенең Татарстан бүлеге җитәкчесе Тимур абый Сөләйманов. Тимур абый, сәлам, хәерле кичә. Сәлам, Гөлназ. Әйдә, синең белән бераз мәслихәшеп алыйк әле гомумән аланнар турында, гомумән ял итү, җәйге ял турында. Син үзеңнең беренче тапкыр бала буларак ял итәргә барган лагереңне хәтерлисеңме? Әлбәттә. Чын сәлкеш буларак 98-дә катнаштым беренче тапкыр. Чистайда, Сәләт Раушан аланы. Шул вакытта Раушан түгелдер. Шул вакытта Сәләт кенә. Әле юк иде хәтле аланнарыбыз. Әлдә хәтерлим миңа 11 яшь. Бер нидә олимпиадаларда катнашмыйча эләктем Сәләткә. Бик дулкынландым, беренче көнне аеруча, бөтен кеше үз казанышлары турында сөйли, кайсы олимпиадаларда җиңеп Сәләткә эләккән турында. Мин биюдә актив конкурсларда катнашып эләктем дип әйттем. Шуның эчендә алалармы ни? Бөтен кеше шаккатып, сәл кешеләр сорый, әйе, алалар дип әйттем, аннары кайтканнан соң ел дәвамында олимпиадаларда катнаша тырыштым. Тагын бер кат кайтасым килә, ләкин менә чын сәлкеш буларак берәр олимпиадада җиңеп. Ул вакытта бик авыр иде Сәләткә эләгү, бер генә алан. Һәм әлбәттә бик зур конкурс, форум юк иде әле. Җыен әлбәттә бар иде. Монда да килгәнне, кайтканны биләргә, беренче тапкыр кайтканны хәтерлим 98-дә. Матур шул ук мәйданчык, шул ук кырда. Икенче төрле палаткалар, бер генә чатыр, андый телефоннар да юк иде. Шул чакта сәл кешеләрнең дә, әйдәманнарның да, менә дөрестән дә менә. Бик шундый табигать белән бер дулкында, менә рәхәт, хәтерлим. Хәзерге аланнар, хәзерге лагерьлар белән чагыштырганда, нәрсәсе шулай калган дип уйлыйсың? Кыйммәтләре шул ук. Сәлкеш белән әйдәман арасында булган элемтә, бәйләнеш шул ук. Менә бүген кич белән сәлкешемә җырын тыңлаганда, минемчә, яңадан әйдәманнар да, балалар да елап, берсенең күзләренә карап, саубуллашачаклар. Шул ук дулкын, шул ук вибрация. Әлбәттә, шартлар икенче төрле. Хәзер күпкә көчлерәк программа оештырыла. Монда бергә вакыт үткәрү генә түгел, монда белем алу да, уку процессы да, һәм балаларның чыгышлары бик, минемчә, көчле, бик сыйфатлы, бик дәрәҗәле. Һәм тагын шуның турында сөйләшеп китик, менә син әйтеп киттең, кыйммәтләр турындаймы? Алдыңгылар хәрәкәте һәм Сәләтнең охшаш яклары шактый күп. Әйнә менә кыйммәтләргә килгәндә, нәрсәсе белән охшаш синең карашка әлеге ике хәрәкәт, ике оешма? Алар бөтенесе белән охшаш. Ләкин Сәләт телсез булмый, татар теле. Бу Сәләтнең миссиясе. Безнең мирасыбызны саклау, гореф-гадәтләребезне саклау һәм татар теленең актуаль, заманча булуы, бу әлбәттә Сәләт һәм Сәләт мөхите. Һәм әлбәттә Сәләт ул интеллектуаль ягына, фән ягына
ижад ягына тартыла торган яшьләрне җәлеп итә. Әйтәләр тиге, бер як белән сәләтле булган кеше ул һәр яклап сәләтле дип. Әлбәттә, монда спорт та бар, бөтен нәрсә бар. Ничектер, һәр яклап бала кеше өчен шундый мөмкинлекләр үстерү өчен мәйданчык, сәләтләрен үстерү өчен мөмкинлекләр мәйданчыгы. Алдынгылар хәрәкәте ул бөтен балалар белән эшли торган хәрәкәт. Омтыламы, омтылмыймы, ул алдынгылар, беренчеләр, димәк, һәрбер балага үзе кызыксынган юнәлештә беренче булырга, үз көченә ышандыра торган мөхит, күренеш. Кем инде күбрәк телгә карата, фәнгә карата, мәдәниятка карата тартыла, минемчә, алар менә алдынгылар хәрәкәтендә дә катнаша һәм сәләткә таба ничектер җыела. Әле бит алдынгылар хәрәкәтенең дә нәкъ Татарстандагы бер үзенчәлеге бар, ул нәкъ тел мәсьәләсе, ялгышмасам. Һәм гомумән шушы юнәлешләр турында да сөйләп китсәгез иде, һәрбер юнәлеш нәрсәсе белән үзенчәлеклесен караш. Алар бит күбәү, 12 юнәлеш бар, ялгышмасам. 12, Татарстанда 13. 13-нчесе ул туган телләр, мәдәният белән бәйле юнәлеш. Әйтик, шул юнәлештә без актив эшлибез, безнең балалар командасы да бар, алар гел төрле инициативалар белән безгә киләләр һәм үз мәктәпләрендә шул эшне алып баралар. Менә күптән түгел бик матур бер яңа проект барлыкка килде балалар белән бергә. Бу проектны Марат Готович хуплады. Ура авылга проекты. Монда сәләт ярдәме дә зур булды. Әйдәманнарны әзерләдек һәм шундый 15 авылда 5 көнлек лагерьлар үткәрдек. Авылда торучы балалар өчен һәм каникулга кайткан балалар өчен. Анда сабантуйлар оештырып, төрле остаханәләр оештырып, бик шәп үтте. Авыл халкы бик кызыксынып кушылды шул эшкә. Профориентацион юнәлеше бар. Бу юнәлеш бик актуаль, чөнки балалар алар күп нәрсә белән кызыксыналар. Ләкин 9-10 класска инде үз юлы белән ничектер билгеләнергә тиеш. Аның өчен әлбәттә, менә без төрле экскурсияләр оештырабыз. В гостях у ученого, Галимдә кунакта дигән проектны алып барабыз. Бу проект кысаларында алар университетларга йөриләр, төрле оешмаларга йөриләр, предприятиеләргә. Һәм анда барып, кызыклы форматта анда эшли торган хезмәткәрләр белән сөйләшәләр, аралашалар, менә эштән нечкәлекләре белән танышалар. Тагын бер юнәлеш, ул мәгариф юнәлеше. Анда төрле квизлар, төрле шундый интеллектуаль уеннар оештырабыз. Что, где, когда уен оештырабыз. Экология ягыннан эшчәнлек бик зур алып барыла. Анда Юннаты дигән оешма бар, юный натуралисты, яшь натуралистлар оешмасы. Һәм бу тагын бер хәрәкәт тә әйтеп була. Алар походларга йөри. Алар төрле суны алып, шишмәдән суны алып тикшерәләр, анализлыйлар. Бик матур күренеш. Менә һәр 12 юнәлеш, менә һәрбер юнәлештә ниндидер шундай кызыклы форматта хәрәкәтләр. Һәрбер проектның, хәрәкәтнең үзенчәлеге ул балаларның үзләренең шул проектлары белән идарә итүләре. Без устазлар, олырак кешеләр, яшьләр, әйдәманнар кушылабыз. Ләкин алар төп каһарманнар. Һәм менә кыйммәтләр турында күп сөйләштек. Сәләтнең дә бар үзенең принциплары, һәм шулай хәрәкәтнең, алдынгылар хәрәкәтенең дә бар үзенең принциплары. Әйтеп китәләр, менә берсе нәрсә бездә дә бар сәләттә, һәм алдынгылар хәрәкәтендә дә бар. Минемчә, сәләт низамәтләре, принциплары алар универсаль. Ну, бер принцип бар, туры килмәгән минемчә. 100%-ка, бәлки 60-70%-ка туры килә. Ләкин алдынгылар хәрәкәте ул принципны төп принцип итеп ала алмый. Без әйтәбез,
сәләт воспитывающее пространство, но не пространство перевоспитания. Без алдынгылар хәрәкәте бөтен балалар белән эшлибез. Кемгәдер күбрәк игътибар кирәк. Кемдер инде дөрес юлдан бармагач, ышанмый да үзенә дә. Әлбәттә, без андый балалар белән дә эшләргә тиешбез. Калганны, минемчә, туры килә. Бер-берсенә. Бәлки тагын берәү менә татар теле белән бәйле, без әйтәбез, татар теле һава, рус теле су дип, инглиз теле, чит тел, ипи дип әйтәбез. Менә монда бу да принцип 100% туры килмәскә мөмкин, әмма дә ләкин әлбәттә балаларда татар теленә карата алдынгыларның мөнәсәбәте, кызыксыну мөнәсәбәте, ярату хиссе уянырга тиеш. Бу безнең уртак эшебез. Сәләтнең һәм алдынгылар хәрәкәтенең һәм сәләт ярдәме белән бөтен алдынгылар хәрәкәтендә, безнең клубларыбызда, минемчә, менә шул принципның аның асылы да күренергә тиеш. Һәм без бу өлкәдә эшлибез. Шуңа күрә бергә менә шул сменада үткәрәбез, оештырабыз. Хәзер мин сезгә уйнап алырга тәкъдим итәм. Нәкъ шушы принципларга нигезләнгән булачак алдынгылар хәрәкәтенең. Мин бирәчәкмен төрле сүз тезмәләр, ләкин анда сүзләр төшеп калган. Сезгә бергә кирәк булачак нинди сүз төшеп калган? Сез әзерме? Белмим. Так, менә бу мәсәлән, ниндирәк сүз тезмә икән? Приносит благодать. Приносит благодать. Труд. Дөресме? Дөресме? Движение. Ну, движение да, труд да, трудолюбивый дип әйтерләр. Труд булса. Барабыз алга таба. Бусы бик җиңел дип. Движение это жизнь. Движение, әлбәттә хәрәкәт ул безнең тормышыбыз. Менә бусы ничә икән? Будь в сотне, не последним в тысяче. Будь первым в сотне, не последним в тысяче. Шәп, менә бит, шәп. Менә җиңел генә. Ой, рәхмәт Гөлнас. Бусы шулай. Өмет синдә. Бусы шулай бик җиңел генә. Ну монда икесе дә. Беренчесе дә, менә первый кусок всегда вкусный. Соңгысы да тәмле була. Шуңа күрә без монысын әлегә сезнең дә карамакка калдырабыз, бәлки сезнең башка вариантлар булыр, ләкин монда без инде первый, ягъни беренчесе дип алган идек, асылган. Тагы берсе бар монда безнең. Бусы шулай бик җиңел. Бу алдынгылар хәрәкәтенең бер юнәлешенә хәтта карый ялгышмасам. Экология и туризм укрепляет организм. Туризм дөрес, ләкин путешествие, туризм. Якын. ЗОЖ и туризм. Спорт и туризм. Менә бит. Менә дөрес, спорт и туризм укрепляет организм дип язган бер. Ага. Как без рук дип язган. Без тебя как без рук. Без книги. Монда бөтенләй бер куй булыр име хозайма. Без движения, без друга, без команды, наверное, без команды. Безнең җавап без науки. Ага, без наук как без рук. Без наук как без рук. Менә бит монда хәтта bütün вариантларны куйсак та бик шәп булыр. Монда рифма булырга тиеш. Рифма булырга тиеш, карыйбыз алга таба. Труд. Человека кормит, олень портит. Һәрвакыт хезмәттә безнең төп асылыбыз дип әйтсәк тә була. Һәм шуның белән төгәлләнде. Бу менә шулай җиңел генә булды. Афәрин Тимур абый сезгә. Бик җиңел генә чишеп чыктыгыз безнең биремнәрне. Һәм инде нәрсә дип әйтеп китәскә, безнең балаларның бер яраткан рубрикасы бар. Алар шундый видеолар төшерәләр һәм видео башлатырга тиеш кара әле дигән сүзләр белән. Ягъни, мәсәлән, мин видео төшерсәм, аны яздырыр идем. Кара әле, мин Тимур абый белән очраштым дип әйме. Әйдә, хәзер тәкъдим итәм сезгә төшереп карарга шундый видео. Кара әле дигән сүз белән башларга кирәк булачак. Әйдәгез. Үз телефоныма. Үзегезнең телефонга. Һәм карыячак без киләсе рубрика итеп нәкъ балалар төшергән шушы кара әле рубрикасын. Кызык берәр вариант тәкъдим итәргә кирәк булачак сиңа. Шундый бирем бирдек.
Қара әлі нинди жылы, бұл бет жанлы сәлет. Рәхмәт. Менә бит шәп булды. Миңа калса, бу видеоны да кертеп җибәрербез безнең караучыларга. Рәхмәт. Ә хәзер безнең эфирда Кара әле рубрикасы. Кара әле, мин сәләтләрдә кием сайлыйм үземә. Кара әле, мин шахмат тактасында һәм уйланып басып торам. Без атынчыкта атынабыз. Кара әле, безнең сәл кешеләр концерт куя. Кара әле, без сәләт кафеда торабыз. Кара әле, бездә көндезге дискотека бара. Кара әле, цапля, утка, пеликан. Кара әле. Кара әле, сәләткә алдынгылар килгән. Кара әле, форумда спорт белән дә шөгыльләнеп була икән. Кара әле. Кара әле, алабды полиция. Кара әле, без сәләт кафеда. Кара әле, Атила аланы волейболда. Очень классные видосы вы сняли, друзья. Продолжайте в том же духе. А мы готовы вас познакомить с еще одним потрясающим человеком, которого знают в движении, ну, мне кажется, все. Это Камила Нуруллина, председатель Совета Первых Республики Татарстан. Привет. Всем привет. Да. Привет. Первый вопрос, Камил, к тебе. Вот тебя называют Тимуром Джавдетовичем, взгляд снизу, такой в детском воплощении. Как ты к этому относишься? На самом деле я такого еще и не слышала, но раз говорят, значит такое есть. Отношусь спокойно, это даже, наверное, приятно, если тебя сравнивают с Тимуром Абы. Ну, потому что у тебя практически те же функции, да, только среди детского окружения. Да, и похожая должность, максимально спокойно, думаю, этим можно гордиться. Ну, это здорово. Прошел год, уже больше года, как движение появилось, и скоро будет год, как ты председатель совета. Какие итоги ты можешь подвести сегодня? Наверное, я разделяю итоги на две группы. Это то, что мы сделали вместе с Советом, и какие-то личностные итоги для себя, как я выросла, как я поменялась, какие я взгляды поменяла за это время. Мы очень много с ребятами нащупывали вот эту вот почту для комфортной работы для нас, то есть потому что мы находимся в разных районах, очень сложно бывало нам работать на расстоянии, когда у кого-то еще есть и учеба, и другие дела, у всех экзамены и так далее. Как удавалось вот найти общее время? Мы просто вели открытый диалог, разговаривали, кому во сколько удобно, какие условия нужно, например, там устраивали ВКС, какие-то неформальные встречи, просто у кого как день прошел, например, и уже более рабочего формата встречи. Мы достаточно много событийного сделали за этот год, если так говорить. Из примеров могу сказать, что, например, в Дрожжановском районе ребята самостоятельно сделали свой картинг, и он там до сих пор есть. Я вчера только посмотрел в соцсетях. Да, это просто невероятно, это очень здорово. Очень много проходит у нас экологических акций. Направления все работают. У меня прекрасная команда лидеров, команда председателей. Наверное, из личностных, то я научилась работать с большим потоком информации, охватывать вниманием больше людей, потому что, как я поняла, всего лишь каждому нужно уделить внимание, и каждого нужно обязательно выслушать, чтобы потом далее с ним работать. Мне очень был важен этот год, и я думаю, что дальше у нас все только лучше будет. Ну, ты стояла, скажем так, у истоков, потому что движение, вот это вот как большой локомотив, набирало обороты. Тяжело было начинать, когда, ну, в принципе, непонятно, что надо делать, непонятно, как работать. Вообще, изначально я же из другой организации, это Совет детских организаций, но далее узнала про движение и начала так чуть-чуть уже вливаться. Да, структура движения иная, она гораздо больше и масштабнее, но, наверное, это только меня привлекало. Было сложновато, но у меня были и наставники, и Тимур Абы со мной на связи напрямую, так что, наверное, мы просто вместе у друг друга чему-то учились. Было очень сложно, да, было такое. С ребятами знакомиться тоже сложно, потому что... Хотелось все бросить?
хотелось, честно скажу. Но все равно спасибо большое Тимуровой и Алене, и моим ребятам, кто у меня в команде, которые поддерживали меня, и мы вместе что-то делали с этим. Сложно ли было мне начинать? Было, но потом мы просто потихонечку, маленькими шагами мы нащупывали. Кстати говоря, мы до сих пор это еще где-то вот нащупываем, только уже, наверное, в большем масштабе. Я всегда ребятам говорю, у них тоже опускаются руки, их нужно быстрее поднимать. Подбадривать. Я просто им всегда говорила, что мы такие люди с фонарями. Это люди, которые идут с фонарем, они протаптывают дорогу другим, и последователям легче, нам сложнее, но зато мы делаем большие дела. Ну, вот это, кстати, хорошее сравнение про фонарей. Действительно, мне кажется, движение – это такое место, где мы, как и кураторы, как и вы, лидеры направления, такое делаем большую светлую дорогу, протаптывая ее, чтобы потом ребятам было легче найти себя. А что будет дальше? Хороший вопрос, что будет дальше. Мы пока с ребятами, вчера мы провели 3-е региональное заседание нашего совета, мы подводили промежуточные итоги. Это финальное заседание? Это финальное наше заседание, но это еще не окончание нашей деятельности, потому что еще впереди у нас будут выборы. Что дальше? Ну, ближайшие это выборы, конечно же, будут нового председателя. Я надеюсь, что будет гораздо больше ребят, чем было в прошлый раз, потому что я надеюсь, что они как-то, подсмотрели, что вообще происходит, как это все вообще строится, работает. Выборы, и у нас есть еще некоторые дела с этим, которые мы еще не закончили, поэтому будем заканчивать мою предвыборную кампанию. Ну и с ребятами ты будешь баллотироваться на второй срок? Нет, я доделаю свою. Кстати, хороший вопрос, я еще не решила, буду ли я баллотироваться во второй раз. Друзья, если вы хотите, чтобы Камила Нуруллина баллотировалась во второй раз и стала второй раз председателем Совета Первых, пишите в комментариях ей классные пожелания. Ура! Мы все обязательно посмотрим, Камиле передадим. Мы сегодня находимся в Белярске, в прекрасном месте, свежий и чистый воздух. Ребята со всей республики съехали здесь. И, конечно, этот форум посвящен, 6-й форум посвящен движению первых. Как тебе здесь вообще атмосфера? Ой, это мой первый Беляр-форум именно с движением, потому что в последний раз я была на форуме Беляр, но вместе с российским движением школьников. Абсолютно другая атмосфера. А в прошлом году ты не была? В прошлом году я не была. Абсолютно здесь другая атмосфера, очень позитивные ребята. Очень удобно, кстати говоря, что за этот год, из-за того, что мы где-то еще встречались, мы уже приехали, уже тут почти все знакомы. Очень приятно. Со мной еще приехала моя младшая сестра, она так сегодня, говорю, на форуме она вливается также в движение, ее сегодня будут еще посвящать, это очень для меня такой момент такой трепетный, очень интересно посмотреть. Нравится, ребята мои тут все, мы как-то все так сплоченно работаем вместе и с детской дирекцией, и над какими-то активностями, которые мы здесь проводим. Сегодня, кстати, зарядку мы проводили вместе с советом, было прикольно. Особенность этого форума, что здесь работают не только взрослые сотрудники движения первых, но и есть детская дирекция. Что интересного воплощала детская дирекция здесь? Или, может быть, какие-то идеи, которые там будут реализованы до конца форума? Да, самое интересное, что детскую дирекцию мы не выбирали заранее до форума, а из числа ребят, кто есть на форуме, мы открыто выбирали ребят в детскую дирекцию, то есть не было никакой там сплошная демократия, какой-то, этой элитарной системы, все абсолютно открыто. Из интересного, наверное, расскажу про какие-то маленькие активности. Позже у нас выйдет еще пост, где мы подробнее расскажем, что было на Беляре. У нас было такое стенд дружбы, где ребята могли отпечатывать свои ладошки, отпечатывать их, подписывать, какие-то там пожелания оставлять. Также мы создаем альбом первых. Это будет такой альбом воспоминаний из Беляра. И также еще была активность, когда мы делали такие карточки. Вот сейчас я вам покажу. Вот такие карточки Совета Первых. И на обратной стороне можно было написать, что для тебя движение и какая радость дня с тобой случилась за день. Да. Топ-5 классных фишек форума «Салят в Белярске». Во-первых, то, что мы можем свободно выбирать, с кем жить нам в палатках, потому что я думала, что будет как-то списочно, и как-то нас будут специально всех расселять. Всех подружек к себе забрала? Да. Понятно. Давай, второе. Второе, то, что мы можем спокойно участвовать в организации, а не только взрослые. То есть мы можем спокойно и провести зарядку, и вот мы будем сейчас проводить КВС для регионального отделения. То есть мы можем спокойно участвовать в реализации этого форума. Фишечка третья.
Наверное, что можно с собой много вещей вот не возить, у всех ребят все есть по чуть-чуть, так можно у всех То есть у вас взять. такой, есть буккроссинг, да, когда книгами А у меня столько обмениваются? мыслей в голове, я ребят спрашиваю, там, не знаю, где это, где то, где 5-е, 10-е у меня есть палатки, они почему-то все знают, вот где мои вещи, а я не знаю, где они. Ну, это бывает. Удобно. Так, давай, это была третья фишка. Да, Четвертая. 3-я фишка. 4-я. Одели шатер у нас, номер 7. Это вип-шатер какой-то? Ну, не вип, так просто Вип. оборудован под первых. Ага. А что там еще? происходит, кстати? Честно, все то же самое, что и в других, просто там табличка первой, Первых. да, поприкольнее. 3-я фишка, ну, наверное, Пятая. вот... 5-я. Уже 3-я. 5-я. У меня просто тут я перегрелась сегодня. Перегрелась? Да. 5-я работа детской дирекции, потому что вот эта детская дирекция, что работает здесь, она станет костяком для республиканской детской дирекции, которая будет работать на следующий год. Вот, работа детской дирекции, ну и... Все, это было 5. Все, да. Мы тут с командой поразмышляли и решили проверить тебя на знание элементов движения. Мы Ой, подготовили давайте. тебе игру. Давай. Так. Итак, вот есть картинки классные. Так. Я думаю, что они тоже будут сейчас на экране. Это направление, получается? Да, тебе нужно угадать, где какое направление. Погнали. Погнали. Первое — образование, знания, Так. науку, технологии, труд, профессия, свое Да. дело, культура, искусство. Это, наверное, волонтерство и Добровольчество. добровольчество, патриотизм, историческая память, спорт, Да. ЗОЖ, наверное. Что это за лайк? Ну, где лайк ставят? Лайк ставят. Медиакоммуникация. Медиа, да. Дипломатия, международные отношения, экология, охрана природы и туризм, путешествия. Супер, вообще классно. Она точно председатель. Но это еще не все. Есть еще одна интересная вещь, которая связана с движением первых, не только в республике, но и по всей стране. Тебе нужно угадать, что это. Это ценность движения, это мечта. Отлично. Круто. Дальше. Ценности, да, сейчас ты мне Да, проверяешь? да, ты угадала, что это ценности. Это крепкая семья. Есть. Я знаю ценности И? все. Это что-то про добровольчество. Взаимопомощь. Добровольчество, да, и взаимопомощь. Слушай, здорово. Я только тебя хочу Я, видимо, поаплодировать. готовилась, да? Нет, она не знала, что Я не будет, знала, она не кстати, знала, меня что мы просто будем спрашивать. вытащили. Да, ну что, мы тебе желаем удачи и завершения классного тебе срока, скажем так, председательства. Спасибо. Вот ты подумай насчет второго срока. Я уже думаю, уже Но сколько. вот как мы уже с Камилой сказали, здесь на площадке форума проходит не только развлекательная, но и образовательная программа. Давайте узнаем, чем же здесь занимаются все те, кто приехал в классное место. Qara, Gülnaz deb yozganlar. Yo'q, endi yo'q, Gülnaz demaganlar. Oldingilar deb yozganlar, chunki biz hozirgi vaqtda Salat kabi oldingilar harakatining kollaboratsiyasining Oldingilar bilar forumda ham o'quv programmasini qaraymiz. Моя цель прежде всего расширить их видение, расширить понимание, что их полезные дела, добрые дела могут реально быть полезными и реализуемыми. Biz доброе дело ясыбыз. Шабыз нинди арзавайтырга. Мәсәлән, алар химия белмиләр ди. Химияны аңлар өчен без менә квест уен. Demak, siz fənlərini jеңелрәк аңларга өйрәтәсез, димме? Доброе дело – это прежде всего про их умения, про их желания, про их знания, которые уже они получили здесь. Ведь ребята вот в течение 3 дней мы смогли через конструктор понять целевую аудиторию, что будет интересно, какая мотивация, и уже подручными средствами реализовать на самом форуме. Алар менә һәрбер чатырда утыралар һәм һәрбер чатырның үз юнәлеше бар. Менә бу чатырда наука һәм образование юнәлеше. Алар анда менә фәнни үсеш белән шөгыльләнәләр. Үзебезнең проектлар ясаган инде. Безнең проекты по патриотизм, исторический памятниклар турында сөйләр өчен краткий видеолар ясарга. Бездә көч! Мин ике генә сүз әйткән идем. Гомумән, алдыңгылар хәрәкәте һәм Сәләт ул бик зур шундый балалар өчен
аларның үсеш алыр өчен шундый бик зур оешмалар һәм әлеге оешмаларның берләшүе минемчә барлык кешегә дә ошый, ничен дигәндә, чөнки мөмкинлекләр тагында киңәя һәм без монда дөрестән дә күп шундый яхшы эшләр, игелекле эшләр эшләргә өйрәнәбез. Үзебез дә проектлар эшләргә өйрәнәбез. Менә шундый мөмкинлек булган өчен алдыңлар хәрәкәтенә һәм сәләткә рәхмәтем чиксез. Ничек сиңа форумда сәләттә ошыймы? Бик ошый, бик тә ошый. Ребят, вам очень повезло, дерзайте, вы в движении очень большие возможности. Я, допустим, был на играх будущего как фотограф от движения, и это безумно круто, что сейчас молодежи предоставляются такие возможности для самореализации, для того, чтобы найти себя в этом мире и чтобы попробовать себя на таких крупных мероприятиях. Это тот же бильярд-форум. Это очень крутая возможность здесь попробовать себя в роли детской дирекции, в роли организатора. И за это большое спасибо движению. И всем советую влиться в это движение. Беренче минуттан соңгы минутка кадәр вакыт сизелмичә дә үтеп китте һәм без барысында ничек бар шулай сөйләдек. Алга таба дәвам итәбез. Мин бүген иртән иртүк торып, бүтән дәресләргә барып, рубрика төшердем, ничек сиңа ашадымы? Миңа ашады, үзеңә нинди мәгълүмат алдың яңа? Дөресен әйткәндә, мине иң күп таң калдырган нәрсә шул булды. Балалар монда дәресләрдә өйрәнгән ниндидер проектлар менә хәзер бүген һәм гомумән ел дәвамында шуңа ашыралар икән. Әйе, бик дөрес әйтәсең, әлеге проектлар ел дәвамында республика күләм чараларда, барлык мәктәпләрдә, ниндидер оешмаларда тормышка ашачак. Әйе, һәм бу миңа калса, нәкъ алдыңгыларын шундый үзенчәлек һәм яңалыгы булып торады. Бик дөрес әйтәсең. Менә беләсеңме, без 21-нче гасырда яшибез. Ул әлбәттә трендлар заманы. Һәм без трендлардан артта калмыйбыз. Әйе, бездә дә трендлар бар. Һәм без сезгә хәзер тик-тәк рубрикасын тәкъдим итәбез. Әйе, дуслар, сез карый торыгыз. Хәзер кичке чара башларга вакыт, мин сәхнәгә йөгерәм. Әйе, анда алдыңгыларга багышлау чарасы булачак. Без Ваня абыйны шунда җибәрәбез, сезнең белән тик-тәк рубрикасын карыйбыз һәм бик тиздән сезнең комментарийларны укыячакбыз. Шуңа күрә язырга онытмагыз. Әйдәгез. Бездә футбол челленджи. Хәзер без сәләтлеләрне тикшереп карарбыз. Давай. Хорош, просто лучший. Почти. Давай. Лучше. Хорош. Легенда. Хорош. Почти. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Готов? Ты футболист? Иң яраткан футболист кем? Лионель Месси. Давай. Сходу, сразу. Маде, всем привет. Кадәр тиз үтә вакыт, без төшергәндә әле шундый якты иде, инде урамда һава торышы да бераз үзгәреп китте. Хәзерге вакытта караңгы төшеп килә, ләкин аңа да карамастан без эфирыбызны шундый җанлы студиябездә, табигый студиябездә дәвам итәбез. Һәм инде ишетеп торасыздыр, хәзерге вакытта без Ваня абыйны җибәрдек зур эшләр башкарырга, һәм мин сезнең белән комментарийларны укый торачакмын. Нәрсәләр язалар икән безгә? Беренче чиракта безгә әлбәттә Әдип Әлмир һәрвакытта үзенең сәламнарын җибәрә. Сәлам биләр, сәлам сәләт, сәләт
алдыңғылар сәлем жанлы сәлет деп жіберген. Ол бізге Әдип Әлмир, біз де сеңа билерден қойнар сәлемдерді жібәрі, біз сәлетлілер исімінен, алдыңғылар исімінен, хам барлық біздің білен болған сәркішер, айдаманлар, почтеклер исімінен қойнар сәлемдер жібәрі. Біз сеңа рахмет бик зор біздің эфирларны қорап күзәтіп барғаның үшін. Шенкенек мына шундай шанышы тамашашылар болғанда эфирлар тағында жанлырақ қайлыны. Бара біз алға таба таған нәрселерге озалар екен. Біздің тұғыры тамашашыбыз язған мен екен деп кіріп қараған едім. Язған Рафиз бізге сәлемдер жібәрі һәм сұрап қойған. Жанлы сәлет қазір 2-ші елға ғана буламы инде деген. Әйе қызғанша қаршы бұл жанлы сәлетнің әлігі елға соңғы шығарылышы, ләкин біз аның біләңіне шекленіп бізді бұйламым, келесі елларда да жанлы сәлет әлі сізні сүйіндірір деп ұшанам. Әйінді кімдер жанлы сәлет эфирін соғына, оларға мен тәқдім етер едім. Сәлет тапшыруларын көзәтіп барырға, сәлетте болған ең актуаль яңалыклар біз har вақыт онда шығарып сіздің білән таныштырып барабыз. Һәм әлбәттә біздің социаль шелтәләргә дә кушылырга онытмагыз. ВКонтакте, шулай YouTube'та безне карый аласыз. Һәм Telegram каналыбызда бүтән яңалыклар, бүтән хәбәрләр, яңалыклар барса булачак. Шуңа күрә жанлы сәлет бетте дип кенә моңайып утырмагыз. Сәләтнең бүтән тормышы ул безнең һәрберебездә һәм сез аны күзәтеп бара алачаксыз. Барабыз алга таба. Булат Җиһаншин язган интро ут дип. Бик зур рәхмәт. Анда хәтта безнең тавышларда бар. Һәм моны безнең төшерү группасына бик күп рәхмәтләр әйтергә кирәк. Рәхмәт сезгә, егетләр. Һәммәгезгә дә шундый шәп интро өчен. Ирина Кибякова яза безгә. Ничек сезгә соңгы көн нинди хисләр кичерәсез дигән. Бераз моңсу әлбәттә, чөнки биләр белән тагын 1 елга без сау булашабыз. Ләкин олай булса да биләр безгә әлеге вакыт эчендә шул кадәр күп көч һәм энергия бирде. Миңа калса без әле аны теге кыш буена, яз һәм көз буена да үзебездә саклап, кабат шушы изге биләр җиренә әйләнеп кайтырбыз дип ышанам һәм сезне дә биләр җиренә чакырып калам. Әлбәттә, моңа калса монда булган һәрбер кеше бер чиратта Айрыша оештыру комитетында булса, ул билгеле бер шундый җиңеллек кичерелә, чөнки зур хезмәт башкарылды, икенче чиратта моңсуланып куя, менә инде хушлашырга дип. Ләкин сәләт ел дәвамында да эшли, сәләт йортның ишекләре ачык, шуңа күрә ел дәвамында да сәләттә булыгыз, безгә кунакка килегез. Алга таба барабыз. Иң ушаган форум нинди булды һәм нәрсәсе белән ушады дигән. Дөресен әйткәндә, һәрбер форум шул кадәр үзенчәлекле һәм һәрберсен әгәр искә алсаң да ниндидер кызыклы бер мизгел бар. Ләкин минем күңелгә иң якын форум ул да булса сәләт биләр форумдыр, чөнки анда сәләтнең үз аланнары җыела һәм нәкъ шушы сәләтнең атмосферасы, сәләтнең бүтән көчен һәм дәртен, хәтта шушы сөрәннәрне тыңлаганда да ишетергә мөмкин һәм һәрбер кеше бик сагынып ала әлеге форумны. Һәм кемнәрнең бу форумда булганы юк, мин сезгә киңәш итәр идем булып карарга, чын бүтән атмосфераны көчне тояр өчен. Тагын нәрсәләр язалар икән. Рәшид Кәлимуллин безгә смайликлар җибәргән, монда бик зур рәхмәт безне караган өчен. Казаннан сәлам, биләрне сагынам дип язган безгә Зилә. Без дә биләрдән сәламнар җибәрәбез. Һәм инде сагынганчы тагын биләргә кайтырга дигән шундый киңәштә, теләктә калабыз. Шулай язганнар, бу елгы форумнарны эш сүз белән тасвирлагыз дигәннәр. Шундый кызык сорау, дөресен әйткәндә, бу елгы форумнарны эш сүз белән тасвирларга булса, мин әйтер идем 30 ел дип, һичшиксез. Һәм шулай ук әйтер идем сәләтле дип. Һәм тагын берсен истәп куяр идем, ул да булса шундый атмосфералы дип. Менә, шундый эш сүз белән тасвирлар идем минем бу елгы форумны әйтәсе булса. Алга таба барабыз. Жанлы сәләт студиясенә һәм барлык сәләтлеләргә балык бистәсеннән кайнар сәламнар дигәннәр. Менә бит, балык бистәсендә дә безнең караучылар бар икән, без дә балык бистәсенә сәламнарны җибәреп калабыз. Сезгә дә кайнар сәламнар. Шулай ук монда Рамилә Галимуллина язган, безгә җибәргән стикерлар, Алия Нигъмәтҗанова дигән безне караучыбыз да стикерлар җибәрә, Альберт исемле караучыбыз да бик зур рәхмәт безнең шундый эфирларны җан атып, безгә ярдәм итеп торугыз өчен. Шулай ук язганнар, сәләт биләр форумның оештыручыларга, барлык баҗитай һәм әйдәманнарга, остазларга барысына да бик зур рәхмәт. Балаларыбыз сездән якты хатирәләр алып кайта. Без, әниләр дә сезне бик яратып карыйбыз дигәннәр. Бик зур рәхмәт сезгә, әти-әниләрдән
Олы буын кешеләреннән шундый сүзләр ишетү аеруча рәхәт. Чынлап та бөтен монда куйган хезмәт ул барысы да балалар өчен, аларның ялын үткәрү өчен һәм гомумән балаларга үсеш өчен мөмкинлекләр бирү өчен эшләнә. Шуңа күрә, әгәр дә сез безнең кешебезгә шундый югары бәя бирәсез икән, без сезгә чын күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез, безгә ышанычыгыз өчен беренче чиратта рәхмәт сезгә. Карап торам да, монда безгә Ваня абыйдан да хат килеп төшкән, ә без моны хәзер эфирга чыга алабызмы монда? Әйе дип әйтәләр, әйдәгез алайса карыйк әле нәрсә җибәргән икән ул. Дуслар, мин инде сәхнәдә, аланнар күрәсез җыела, бик тиздән алдынгылар хәрәкәтенә багышлау тантанасы башланачак. Ә сез безнең белән калыгыз һәм безне карагыз. Менә бит Ваня абый, без дә сиңа көчле сәламнәр җибәрәбез. Әйе, хәзерге вакытта алдынгылар хәрәкәтенең багышлау тантанасы бара. Дөресен әйткәндә, бик дулкынландыргыч мизгел һәм инде монда катнашучылар чынлап та алдынгылар хәрәкәтенең әгъзалары исеменә лаек булалар һәм аларга шундый махсус билгеләр дә тапшыру тантанасы булачак хәзерге вакытта. Ул инде менә бер колак кырыем белән генә ишетәм, анда бара. Барлык алдынгыларга да, барлык сәятләргә дә уңышлар телим, әйбәт кенә үтсен. Ваня абыйга шулай ук матур гына итеп үткәрергә уңышлар. Ә без инде алга таба дәвам итәбез. Тагын нәрсәләр язалар икән. Фәридә исемле караучыбыз язган, барлык сәләтлеләргә Кукмарадан кайнар сәлам дигән. Менә бит, балык пистәсеннән бер яктан сәламнәр җибәрәләр, икенче яктан Кукмарадан сезгә дә кайнар сәламнәр юллыйбыз. Сәләтне күрсәткән өчен җанлы сәләткә зур рәхмәт дигәннәр. Һәм бу урында рәхмәтне дөресен әйткәндә, әйтергә кирәк барлык безне эфирларны әзерләгән командага, әйдәгез әле көчле итеп аларга да, сез читтә булсагыз да алкышлап алыгыз. Азат абыйга, Илдар абыйга, Алмаз абыйга, Руслан абыйга, Алсу апага. Һәммәсе дә бик күп рәхмәтләрне җиткерәбез. Шулай ук Рафис абыйга, Булат абыйга, кемнәр гомумән безгә килде, кемнәр Нушат абыйны әйтергә әле онытып торам икән. Барысына да күп рәхмәтләр. Диня апа, Лилия апага һәм безнең Индира апабызга, Зиләгә дә һәммәсенә бик зур рәхмәтләр. Килгән барлык алып баручыларга. Дөресен әйткәндә, бер эфирне эшләү процессы бик шактый зур һәм без бөтенләй шушы зур команда белән хезмәт куябыз. Әгәр инде сезгә ошый икән, димәк, безнең хезмәтебезнең нәтиҗәсе бар дигәнсез. Рәхмәт, көчле команда. Без алга таба дәвам итәбез. Тагын язганнар. Бүген шул кадәр күп комментарийлар сизелеп тора. Биләрнең хисе җитсен өчен узак вакытка бик күп итеп язгансыз. Шулай ук монда язалар, сәләт форумын оештыручыларга бик зур рәхмәт дип. Рәхмәт ясын бик зур. Инде әйткәнемчә, сезнең шундый фикерләрегез безнең өчен бик мөһим. Җанлы сәләт эфирларын башка калган вакытлар ничек үткәрербез икән инде дип язганнар. Әйтәм бит, моңай бу тормагыз, сәләт тапшыруын карагыз, безнең социаль җитәләрне күзәтегез һәм барысы да менә дигән шәп булачак сәләттәгечә. Сәлам 70 төрле һөнәр ияләренә дип язганнар. Менә бит инде кызык сәлам килеп иреште. Мен калса, кем үзен 70 төрле һөнәр иясе дип саный, һәм һәммә кешегә дә әлеге сәламне юлларга һәм җиткерергә мөмкин. Ялгышмасам, шуның белән безнең комментарийлар битеп китте. Ләкин без әле сезне үзебезнең партнерларыбыз белән таныштырмак. Шуңа күрә әйдәгез әле алар белән дә якыннанрак танышып китик. Ул беренче чиратта әлбәттә Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы нәкъ алар ярдәме белән безнең форумыбыз чынга ашырыла. Бик зур рәхмәтләр җиткерәбез сезгә. Шулай ук алдынгылар хәрәкәтенә, Созвездие йолдызлык фестиваленә, Шаян ТВ телеканалына, Яшьләр дипломатия академиясенә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шулай ук Алабуга политехка һәм безгә менә шундый матур киемнәрне биреп торган Сәләт Стор кибетенә дә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәхмәт партнерларыбыз безнең форумны оештырырга үзегезнең зур өлешегезне керткән өчен. Һәм әлбәттә, тагын бер рәхмәтне әйтәсе килә сезгә, безнең караучыларыбыз, чөнки нәкъ менә сез безнең эфирларыбызның төп илһам чыганагы һәм әлеге эфирларның булуының төп сәбәпчесе. Без бераздан моңайсак та сезгә шушы биләрнең атмосферасын эфирлар дәвамында сиздергәнбездер дип уйлыйм. Ләкин киңәш итәр идем сезгә моңаймаска, чөнки без биләргә тагын кайтырбыз. Яңа көчләр белән, яңа хисләр белән, яңа кешеләр белән һәм яңа дуслар, яңа танышулар артыннан. Вакыт үтсә дә биләр шушы булып кала. Биләрнең хисе, сәләтнең хисе югалмый. Шуңа күрә шушы сәләт хисе һәрберегездә булсын. Мин сезнең белән бу елга сау булашам, ләкин эфирыбыз дәвам итә, чөнки без сезгә иҗади чыгыш әзерләдек. Һәм бу иҗади чыгышны караганда миңа калса һәркем
biraz гына моңсулык хисе кичерәчәк һәм безнең сәлкеш әйдәман башлык булган вакытларны искә төшерәчәк. Тыңлыйбыз сезнең өчен сәлкешемә. Сау булыгыз. Төштә күреп үзде шушы сәләт җире, насыйп булды монда килергә. Әйдәманнар булыр, кышлардай талпынып, аяк бастым сәләт җиренә. Сәлкешләр без сезне Сәлкешем кадерлем, мин сине яратам, син минем гомергә сыгылмас канатым. Күңелгә кертегез, күзләрдән күрдегез, үзегездә булган кадерне. Сөенә күңелем, нишләсәң сәлкешем, кадерле син миңа кадерле. Сәлкешләр без сезне баладай күрәбез, биредә без сезнең икенче әнкәгез. Сәлкешем кадерлем, мин сине яратам, син минем гомергә сыгылмас канатым. Сәләт ул минем тормышым. Тормыш дигән төшенчәгә барысы да сыя. Яшәү рәвешендә, гаиләдә, табигатьтә, мөхиттә, туган илдә, туган җирдә, дусларда, бүгенгемдә, киләчәгемдә, үткәнемдә. Ул тормыш. Сәлкешләр